выходной гинеды. Конаклар артык йыгышып ресторана. Аммы келеп бай ва келин йокты ама. Лифтта калыплар, зэнг вурдым онлара. Инди ниней, не дией конаклара. Ала мэн не билим ала. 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 Биштиләре һава яйын истеседе. Гөз дирәй дә лифт остасы гәлмәледе. Инди гәләр о да һәмин тойда иде. Ягин беләде кисмәт бәй вә гәлин тойы görmәделәр. Ягана лифт остасы һәмин тойда пиян вәзиәттә. Ягин беләде кисмәт бәй вә гәлин тойы görmәделәр. Ягана лифт остасы һәмин тойда пиян вәзиәттә. Нәйни ала мен не билим ала. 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 Ала мен не билим ала.